Татар халкының милли бәйрәме бу көнне кичкенәләрне үзенә җыйды. Түбән Каманың Сөенеч курчак театры әзерләгән тамашада балалар гына түгел, аларның тәрбиячеләре дә рәхәтләнеп ял итте. Нижнекамск шәһәреннән Сөенеч курчак театры килде. Алар безгә шундый матур тамаша үткәрәләр. Балалар сөенә, шатлана. Бу чара 1 июнь халыкара балаларны яклау көненә багышланган иде. Без сөенә, без әти-әниләр сөенә, монда әниләр дә килде. Алар да бик сөенәләр, балалар шатланып катнашалар. Уеннарда атмосфера супер. Балалар өчен бәйрәм әзерләнгән программада сабыйлар күз бәйләп әйбердә кисте, шүрмәктә батты, көянтә белән сулы чиләкләрне күтәреп тә йөгерде, кашыкка йомырка кабып та җитезлектә узышты. Балалар бик милли жанлы. Ни өчен именно бу балалар бакчасына килдек? Чөнки театр оештырганда күрдек, монда милли гореф гадәтле бәйрәм кирәк. Әлбәттә сабанты, чөнки җәйнең 1 көннәре җитә, балаларны саклау көне җитә. Шуның өчен кояшлы балалар бакчасында кояшлы күтәренке кәеф белән без уен тамаша оештырдык. Көчле алкышлар, балаларның шатлыклы елмаюлары бәйрәмнең һәр мизгеле балалар өчен истәлекле булды. Тамаша карарга килгән әниләр дә балаларның күңелле ял итүләренә рәхмәтле иделәр. Без белән апаларга бик зур рәхмәт. Безнең балаларга шундый бик күңелле бәйрәм ясаганнары өчен канатта тартылар, уенчыкларда кистеләр, катау кабып кашыкка йөгерделәр. Бик ярышлары бик матур, бик күңелле, бик зур рәхмәт. Бәйрәм генә түгел, Сабантуй дөньясына мавыктыргыч сәяхәт булды ул. Зур тамашага үрелгән бәйрәмнең төп сәбәпчеләре, яшь артистлар, бакча нәниләре һәр уенда бик теләп катнашты һәм бүләкләр алды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.